Еврейларга 8-нче бүлек. Һезгә һөйләгәннәребезнең иң мөһиме, безнең шундай баш руханиебез бар. Ул күктәрдә мөхәббәт Алланың тәхетенең уң ягына ултырган. Ул изге йортта, кеше кулы менән түгел, Раббы үзе корган ысын гыйбадәт кылу сатырында хезмәт итә. Һәр баш рухани бүләк һәм корбан килтерү өчен билдәләнә. Шуңа күрә безнең баш руханиебезнең да корбан килтерү өчен нимәһелер булырга тиеш ине. Әгәр ердә булһа, ул рухани булмас ине. Сөнки канун буенча корбан килтерүселәр бында бар инде. Ердәге руханилар хезмәт иткән урын күктәге изге йорттың ишараты һәм күләгәһе генә. Шуңа күрә Мусага изге сатыр корыр алдыннан Алла тарафынан «Кара уны, бөтенеһендә тауда күрһәтелгән өлгө буенча эшлә» дип искәртелгән. Гайса аралашсы булган килешү тәүгеһенә караганда ни тиклем яхшырак булган кебек, уга тапшырылган хезмәт ердәге руханилар хезмәтеннән шул тиклем югарырак. Сөнки яңа килешү яхшырак вәгъдәләргә нигезләнгән. Әгәр беренче килешүдең етешсезлекләре булмаһа, икенчеһен төзүгә ихтыяҗ тумас ине. Әмма Алла үзенең халкын гаепләп, былай дип әйтә: «Шундай көндәр килер ди Раббы. Мин Израиль халкы һәм Яһүдә халкы менән яңа килешү төзәячәкмен. Был килешү мин уларның атай-олатайларын Мисырдан җитәкләп сыгарганда төзелгән килешүгә охшамаячак. Улар минең килешүемә тугрылык хакламаны. Һәм мин улардан ситләштем ди Раббы. Израиль халкы менән мин ул көндәрдән һуң төзәячәк килешү ошо. Үз канундарымды мин уларның зиһеннәренә һаласакмын. Күңелләренә язып куясакмын. Мин уларның Аллаһы, улар минең халкым буласак. Беркем дә үзенең якынын һәм беркем дә үзенең туганын Раббыны танып бел дип өйрәтмәячәк. Сөнки кесенән башлап олыгына тиклем бөтенеһе мине беләсәк. Мин уларның явызлыктарын кисерәсәкмен. Кылган гынахтарын бер касанда исемә төшермәячәкмен. Был килешүде яңа дип атап, ул беренче килешүдең искерүен күрһәтте, искергән һәм мәгънәһе югала барган нәмә озакка бармай юкка сыга.